қуаттардай, сөнген көңілдермен азлап қоятардай. Қанат қойып пенге, ерішмес кешіге, шундый жылы сөзлер ишетәсе килә. Шундый сүзләр кирәк тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый чырларга киләсең килә? Жылы сүзләр әйтергә кирәк. Шундый сүзләр кирәк тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сиңа? Жылы сүзләр әйтергә кирәк күрә. Шундый сүзләр кирәк, сагыш куаттырган, атын ишетүгә мават куаттырган. Яшьләрне куып, кояш чыгарырдай, сабый баласы ихлас куанырдай. Шундый сүзләр кирәк тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сиңа? Жылы сүзләр әйтергә кирәк күрә. Шундый сүзләр кирәк тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сиңа? Жылы сүзләр әйтергә кирәк күрә. Ümit bire turgan, şin күңелдән әйтеп бәреп күрә торган. Килә башарышын, алар күңел күзен, үзең гади булсын, алтын булсын сүзен. Шундый сүзләр кирәк тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сиңа? Жылы сүзләр әйтергә кирәк күрә. Шундый сүзләр кирәк тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сиңа? Жылы сүзләр әйтергә кирәк күрә. Шундый сүзләр кирәк тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сиңа? Жылы сүзләр әйтергә кирәк күрә. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сиңа? Жылы сүзләр әйтергә кирәк күрә. Рәхмәт зур итеп. Jangan
Аңшыларға да қонақ өзгеш, қонадыларға қуәт күшкеш, қалдыра бек туған ұясын.
Kırlaşırlar Sarılır Ellere Düşer bekar Yerine düşler Behetteriz Gittere Behetteriz Gittere Ömür itu Tidur mizgin İzgen bilden Yürken ditol Bu kelepler Yatakta Wajmi ditol Wajmi ditol Bu kelepler Yatakta Wajmi ditol Wajmi ditol Canım kalbimde elip düşen anlatmayın Kimlik aziz yarım diye Kudretlerine arattırın Kudretlerine arattırın Ömür itu bir mizgin İzgenler tebito Bu kelepler yatakta Wajmi ditol Wajmi ditol Bu kelepler yatakta Wajmi ditol Wajmi ditol Ömür itu Tidur mizgin İzgen bilden Yürken Bu kelepler Yatakta Wajmi ditol Wajmi ditol Bu kelepler Yatakta Wajmi ditol Wajmi ditol Bu kelepler Yatakta Wajmi ditol Wajmi ditol Wajmi ditol Wajmi ditol
открыла дверь. Вода на улице, в печи огонь, боюсь простудиться его гармонь. Осень летит, тронулся лед, синие лужи блестят у ворот. Капает, падает, слышит вода, тает на сердце моем холода. Любовь обманчива, любовь слепа, была заманчива, была глупа. Ты не навязывай свою беду, тропой не названная с тобой пойду. Осень летит, тронулся лед, синие лужи блестят у ворот. Капает, падает, слышит вода, тает на сердце моем холода. Бог поверила, звенит капель, опять поверила, открыла дверь. Горю рябиною среди снегов, не надо, милый мой, не надо слов. Осень летит, тронулся лед, синие лужи блестят у ворот. Капает, падает, слышит вода, тает на сердце моем холода. Осень летит, тронулся лед, синие лужи блестят у ворот. Капает, падает, слышит вода, тает на сердце моем холода.
миром куем, качаем не кучаши. Очень шогим, шайным шогим, качаем будем уйласы. Очень шогим, шайным шогим, качаем будем уйласы. Ошо, ошо, милората, шеме, шеме, милората. Ошо, ошо, милората, шеме, шеме, милората. Оша, ногон, шема, ногон, чомен, тея, милората. Osa no con shima no con chomen te yam yora
горная, кадриль моя, сердечная, старинная, но вечная, фабричная, колхозная, смешная и серьезная. Тардарикарам, пам, тардарикарам, пам, тардарикарам, пам, тардарикам. Тардарикарам, пам, тардарикарам, пам, тардарикарам, пам, тардарикам.
En güzel
Salatular, tabuşlar her kimgede ayrım biriler şunu yazmışlar. Bugünler yüzüne geçilerinin sözüne her vakit tarihsineydi kurban yüzüne. Bugünler yüzüne geçilerinin sözüne her vakit tarihsineydi kurban yüzüne. Sarlanma bölgenlerge, arama köygenlerge, ışanma mengege diye, varlar bilgenlerge. Bugünler yüzüne, geçilerinin sözüne, her vakit tarihsineydi kurban yüzüne. Bugünler yüzüne, geçilerinin sözüne, her vakit tarihsineydi kurban yüzüne. Her vakit tarihsineydi
atardı. Benim bilen dünya türe aldım beni. Anım bilen ömür sürem gürem günü. Safta karşa sileşkende mehitleri. Ömrüm boyu siman dilime doğru kalan. Tatar bulup yaşayıp alsın her bir bala. Ömrüm boyu siman dilime doğru kalan. Tatar bulup yaşayıp alsın her bir bala. Üstlerimde ağlar beni hatta yaplar. Durmuş kuriden ilinsigen bir yaplar. Eyvah durda sileşen bizler yaplar. Her millete gururlarım yaşar şaklar. Ömrüm boyu siman benim doğru kalan. Bakar bulup yaşayıp alsın her bir bala. Ömrüm boyu siman benim doğru kalan. Bakar bulup yaşayıp alsın her bir bala. Ömrüm boyu siman dilime doğru kalan. Tatar bulup yaşayıp alsın her bir bala. Ömrüm boyu siman dilime doğru kalan. Tatar bulup yaşayıp alsın her bir bala. Ömrüm boyu siman benim doğru kalan. Tatar bulup yaşayıp. Kadirli rayondaşlar, kadirli tomoshachilar, rayon смотр konkursi gala konsertining tantanalı minutlari yaqinlashdi. Uzoqlamay biz haligi konkursning jinguvchilarini bilashakmiz. Hozir sahnaga Misli munisipal rayoni boshlig'i Albert Robertova Xuzini chaqiramiz. Rahmat etamiz. Hayırlı kech, hürmetli rayondaşlar, hürmetli artistlar, sizga ot bilan bastım endi yarar. Nindi matur tomosha, nindi matur tovushlar, ayman. Nindi bizning talantli, mana ming'inchali sahnada ko'rmagan, biz endi yarashgan bizning Durt Folklor ansamblini, ayman. Biz endi ularni birinchi etapda ko'ramiz, ko'p beramda ko'ramiz, lekin bugun biz ko'rdik, folklor ansambllari bo'lmagan ovullarda da bik matur ittirib, bik talantlı ittirib chiqishlar yasadılar. Men bilmayman endi o'rinlarini nechik belgilarsiz. Bik matur bo'ldi mana iratlarning mana Ma'rif folklor ansamblida bir irat ayman. Bütün shunga qarab turdik endi bu o'zi soylanib turdi, men sana qarayman ekan deb taki bir o'zi qoldi bu yozoqdan ayman. Soylandi endi конечно jir bo'yina ikki yoqqa qarab. Menda tamak iratlar ayman. Bunday narsa mening ko'pdan ko'rgan yo'q. 5-6 yil ayman. Afarin shinaqta bek moshna mana tega мужская энергия deb aytdim endi men tega seksist tugul
Мышынапта иратлар булганда гел инде бәйрәмнәр икенче төрле, соңгы ниләр шакмак җегетләре бик матур менә теге брюзы җырлаучылар да, биючеләр, матур костюмнар. Мин инде теге кемнедер әйтмәсәм дә теге бүрек ачланмагыз, мин шунап торып, менә шатланып, кул чабып, сөенеп, шатланып утырдым. Шуңа күрә бик талантларга бай, тикмәгә генә инде Мөслимнең аның бит табигаты да бик матур. Бөтенләй бер гармоничный, шунысыман биючеләр дә бик матур, җырчылар да һәм төрле бөтен нәрсә генә куймадыгыз, нәрсә белән чыкмадыгыз, бөтенегез дә искиткеч матур булды. Барыгызга да менә шул безгә шундый зур матур бәйрәм бүләк иткәнең өчен башны иябез. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт батырлык алып сәхнәгә чыкканыгыз өчен. Безне сөендергәнегез өчен. Инде мин инде гафу итәм, теге отборочный ниләр булганда, һәрбер авыл булганда мин отпускыда булдым, Казантаудан менә бер концертта була алмадым. Шуңа күрә бүген инде финалга ничә нәрсәгә карамастан да барыбер мәйтәм кирәк, кара кирәк. Мин бик күп әйбер югалтканмын. Икенче елга Алла берсә инде тырышам күбрәк концертларны карарга. Менә көтеп кала торган бер шундый чара булды. Бик зур рәхмәт берегезгә дә. Рәхмәт бик зур изге теләкләрегез өчен. Хәзер инде дулкынландыргыч Альберт Робертович кире сәхнәгә чакырабыз. Bundan тиз генә котылып булмый әле. Хәзер бүләкләүгә күчәбез. Туган җирнең илаһи моңнары җанга еңә якты нур булып дип исемләнгән смотр конкурсында уңышлы чыгыш ясаган түбәндәге авыл җирлекләре район мәдәният бүлегенең дипломы һәм 10,000 сумлык сертификатлары белән бүләкләнә. Менә алар. Иске Барамалы авыл җирлеге. Тәбриклеймиз. Балаңны авыл җирлеге. Балаңны авыл җирлеге. Михайловск авыл җирлеге. Рәхмәт итегез сәхнәгә. Шуран авыл җирлеге. Каясыз? Барлык кайнар алкышларыбыз бары тик сезнең яңгырый. Зур хезмәт кылган мәдәни чарада актив катнашкан бу авыл җирлекләренә зур рәхмәт әйтеп, алкышлыйбыз һәм бүләкләйбез. Молодцы! Рәхим итеп үзегезнең урыннарыгызны алыгыз. Кадерле райондашлар, инде бүгенге чараның иң тантаналы мизгелләре килеп җитте. Димәк, җиңүчеләребез белән танышабыз. Район смотр конкурсында дәрәҗәле 3нче урынны яулаган авыл җирлеге исеме махсус конвертта сәхнәгә чыгарыла. Альберт Робертович, рәхим итеп, күрше авыл җирлеген әйтерсез. Bu avul җирлеге. Рәхмәт. Алар инде район мәдәният бүлеге дипломы һәм 15,000 сертификат белән бүләкләнә. Икенче
дәрәҗәле урынны яулаган авыл җирлеге белән танышыр вакыт килеп җитте. Артта карыйлар монда. Bu avul җирлеге. Müslüman yirak түгел. Туйганда авыл җирлеге. Афарин! Алар шулай ук мәдәният бүлегенең дипломы һәм 20,000 сумлык сертификат белән бүләкләнә. Барлык алкышларыбыз әлбәттә инде сезне хөрмәткә яңгырый. Һәм беренче урынны яулый. Bu инде моны конвертны карап тормасам да буладыр, әйме? Кем яулый беренче урынны? Дөрес булсын өчен ачып карыйбыз. Мәллә тамак авыл җирлеге. Алар нәкъ шундый ук диплом һәм 25,000 сумлык сертификат белән бүләкләнә. Һәм әлбәттә инде бу матур җиңүләре белән без аларны ихлас күңелдән котлыйбыз. Әйдәгез, тагын бер кат алкышлыйбыз. Сызлыйбыз. Молодцы! Рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт котлауларыгыз өчен, рәхмәт бүләкләрегез өчен. Хөрмәтле райондашлар, кайда, кемнәр булып кына эшләсәк тә, бердәмлек хисләрен беркайчан да онытмасак иде. Барыгызга да сәламәтлек, гаилә иминлеге, зурдан-зур уңышлар, бәхет, шатлык телик. Һәр вакыт алар сезгә юлдаш булсын. Район күләмендә узучы бүгенгедәй матур чаралар безне рухи яктан баетсын. Һәр чак бердәмлеккә өндәп торсын. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз!